Сәхибҗамал Гыйззатуллина Волжская истәлекләреннән. Сәхнә дусты. Тукай Казанда. Тукай кыска гомерендә күп язды һәм һич кайчан югалмый торган җәүһәрләр калдырды. Мин ул шигырьләр турында язмыйм. Мин шулай ук аның тормышын бизәп, матурлап та яза белмим. Мин бары аның безнең арада йөргән көннәрен искә алып, артистларга булган мөнәсәбәтен һәм кешелек сыйфатларыннан кайбер детальләрне генә сөйләп китәсем килә. Тукай артистларны якын күрә һәм сәхнәне ярата иде. Ул үзенең шигырьләре белән артистларның җаннарына ризык бирә. Ул безне тынычландыра торган иде. Ул һәр нәрсәгә тынычлык һәм салкын кан белән карый. Аның характеры башка кешеләргә караганда үзгәрәк иде. Ул үзен бик тыныч кеше кебек тота, тик ялгызлыкны ярата иде. Кайберәүләр аның хатын-кызны яратмау турында сөйлиләр, ләкин бу дөрес түгел. Тукай чын мәгънәсендә хатын-кызларны ихтирам итә, зурлый, шул ук вакытта уяла да. Аның бик яратып йөргән Зәйтүнә исемле бик матур кызы бар иде. Ул шул кызга да күренмәскә тырышып йөри иде. Ә үзе аның исеменә шигырьләр язды. Сөйгәнемнән шүрәле төсле качам дигән юллары Зәйтүнәгә булган мөхәббәте хакында иде. Үзенә башка бер төрле кабатланмый торган нафис табигатьле кеше иде ул. Тукай ул эреләнми, кешелек горурлыгын да онытмый. Бер вакыт мин театрдан эшемне бетереп кайтып килә идем. Юлда бер төркем билгесез кешеләр очрадылар. Кыяфәтләренә караганда, алар Тукайның яңа кисек башында язган көфөр почмагы әһелләре иде. Булар минем арттан киләләр һәм әллә нинди ямьсез сүзләр сөйлиләр. Менә ул театр марҗасы, аны бәреп үтерәсе бар, аны үтерү савап кына булачак. Шунда ук алар мине куа башладылар. Мин куркып йөгерә башладым һәм көчкә өйгә кайтып кердем. Төне буена аларның сүзләре колагымнан китмәде. Йоклый алмадым. Иртән артист Калалаев белән Тукай килеп керделәр. Калалаев миңа карап: "Волжская, нигә сезнең күзләрегез кызарган? Әллә берәр хәл бармы?" диде. Мин аларга кичәге вакыйганы сөйләдем. Тукай бер сүз дә дәшми утырды да, бер кәгазь алып нәрсәдер язып, язуны минем алдыма китереп куйды. Мин укыдым һәм шунда ук көлемсерәп: "Рәхмәт, Габдулла әфәнде", дидем. Ул миңа түбәндәге шигырьне язган иде. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй халыкның дөньясын. Без үләрбез билгеле, тик үкенешкә калмасын. Киң күңелле бул ишеңнән, мыскыл ишетсәң, вак диген. Таптасыннар, хурласыннар, тик җаның хурланмасын. Миңа аның бу шигыре шул кадәр татлы һәм шул кадәр ямьле күренде. Мин үземне анадан яңа туган кебек хис иттем. Хәсрәтләрем таралды. Ул миңа яңа көч, яңа куәт бирде. Күп вакытта Тукай безнең хәсрәтләребезне шулай бүлешә иде. Бер көнне мин Тукайны артистлар белән бергә үземнең туган көнемә чакырдым. Гәрчә ул махсус киенеп, галстуклар тагып кунакка йөрүне яратмаса да, мин чакырган мәҗлескә назланмыйча килде. Ул үзенең гади киеменнән, кара тужуркадан иде. Мин аның килүенә бик шатландым. Ул көнне минем бүлмәдә чәчәкләр күп иде. Тукай бераз утыргач, чәчәкләр янына барды. Аларга карап иснәп торды да, кесәсеннән ландыш чәчәген чыгарып: "Менә мин шушы ландыш чәчәген бик яратам. Аның исе бик хуш, үзе дә матур. Мәгез, Волжская,
Әнә шул чәчәкләрегез арасына кыстырып куегыз, диде. Үзе шул минутта бер гаепле эш эшләгән кеше кебек кызара төште. Мин аның кызарганын күреп, оялмасын өчен сүз әйтмәдем. Мин ул ландыш чәчәген бер калын китап арасына салып куйдым. Тукай чәчәге дип мин аны 1918 елга кадәр саклап килдем. 18 елда фронтка чыкканда барлык нәрсәләремне фатирда калдырып китәргә туры килде. Кире әйләнеп кайтканда инде бер нәрсә дә калмаган. Шәһәрне аклар туздырып чыкканнар иде. Менә шул елны мин ландыш чәчәгеннән аерылдым. Тагын бер вакыйга минем күңелемнән чыкмый. Бер көнне мине телефонга чакыралар. Мин барып кем дип сорауыма, телефон аша берәү җыр әйтә. Аклы ситса күлмәгеңне ник туйганчы кимисең, ник янасың, ник көясең, кайчанда син үлмисең. Җыр бетүгә телефонда сүз өзелде. Мин гаҗәпләнеп, бу ни дигән эш, бу кайсы шаяра дип, аны артистларның берәрседер дип юрап киттем. Күп вакыт үтмәде, Ахундов дигән суфлерыбыз килеп керде. Мин аны күрү белән, нәрсә сез анда телефон аша шаярасыз? Тапкансыз эш, дидем. Ахундов көлемсерәп, туташ, әллә сез танымадыгыз? Хәзер сезнең белән сөйләшкән кеше Тукай бит, диде. Мин аптырап, Тукай, ник ул миңа кайчанда син үлмисең диде, дим. Ахундов, ул сезнең һич кайчан үлмәвегезне тели, диде. Артистлар җыйналашып, тормыш авырлыгыннан зарланып утырганнар икән. Тукай килеп кергән һәм артистларның сүзенә катнашып киткән. Артистлар, без ничек тә чыдарбыз, без ирләр, ә менә Волжскаяга читен, ул яшь кыз бала, ул бик уйлана дигәннәр. Бераз утыргач, Тукай китергә җыенган һәм телефонга килеп мине чакырткан да, югарыда китерелгән җырны әйтеп чыгып киткән. Моның белән ул артистларны үз итеп каравын, аларның шул чактагы авыр тормышына керә белүен аңлата иде. Ул соңгы көненә чаклы артистларның дусты, сәхнә дусты булды. Тукай исә беренче татар актрисасы турында мондый юллар язып калдыра. Күр, ничек иртә кояш чыкса, җиһанда нур тарала. Һәр күңелләр нурланадыр, чыкса Гыйззатуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Һәм бүген дә гасырлар аша шушы ике шәхеснең рухы, аларның үлемсез иҗаты, баш калабыз Уфада янә очрашуы табигый. Кайчандыр Сахибҗамал Гыйззатуллина Волжская кабызып җибәргән Нур театры каршында мәгърур рәвештә сөекле Тукайыбызның һәйкәле балкый.